Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга күренекле язучыбыз Зәки Зайнуллинның балачак хатирәләренә нигезләнеп язылган хикәяләрен тыңларга чакырабыз. Алар Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсәр Шакир укуында яңгырый. Сүннәт белән кендек. Мин 1933 елның июль айында, Кыры елны Яланда, Арыш урганда туганмын. Әни исенә төшерә. Яздан бирле бер юлны яңгыр яумады. Арыш тизгә дә җитмичә, шикерткә башлыгына булып катты да куйды. Азмы күпме орлыгы да бар кебек, юк та кебек. Арыш урырга киттек. Барып җиттек. Бик зурдан булмаган тау башында үсеп утырган ике каен төбенә куйдык әйберләрне. Озын муенлы ике чүлмәк белән катык су. Тотындык урырга. Мин авырлы. Соңгы көннәрне йөрим. Бераз гына урган идем, тотынды тулгагым килергә. Я Ходай! Әмма Хани түти җитәкләп алып барып, каен агачлары түнә алъяпкычын салып җәеп, шунда яткырды инде мине. Шунда таптым төпчегемне. Әмма Хани түти аның киндеген урак белән кисеп, киндер капчыктан суырып алган җеп белән бәйләде. Эй, Аллаһым! Худайның рәхмәте төшкере. Үзе малай бит әле ул. Башы тубал кебек зур, аяк-кул җеп кебек кенә, нип-ничкә. Ашау җитмәгәндер инде. Үзе җыламый да бит әле ул. Күзләрен әйләндереп тик ята. Шуннан Әмма Хани түти күтенә учы белән чәвәкләп суккач, елаган кебек тавыш бирде дә, шундук туктады. Тәүдә баланы баш яулыгына төреп, шуның өстеннән киндер капчыкны ярып, теге капчык киндеренә урадык. Көн сүрелә башлаганчы яттым шул каеннар төбендә. Кояш кичкелеккә уша башлагач, киттек җәүләп кайтып. Авылга хәтле 3 чакрым чамасы ара. Тау түбән җәүләп төштек, Бакыйбаткан елгасына хәтле. Әмма Хани түти миңа юынырга ярдәм итте. Мин юындым да утырам ярда. Киндек әбисе бисмилласын укый-укый юа улымны. Үзе кит-кит көлә, сырыйм. Нигә көләсең? Әмма Хани түти дим. Эй, Мәрҗәм иркәм. Бик асыл ир-егет чыгар әле бу малайдан. Мин аның башын юам су белән. Ул савый телен чыгарып, шул суны эчә. Я инде. Кит инде, кем чыксын аңардан? Аяк-кулы җеп кебек кенә бит. Тик бер башы бар, тубал хәтлек. Үләр инде ул 2 көннән. Мин идем ул малай, Зәки. Үсалмышы зак булыштым. 17 тулып 18-гә киткәнче буй да юк, гәүдә дә юк, төс тә юк. Әмма Хани әби минем киндек әбисе булып, урак белән кискән минем киндекне. Тик киндекче әби тәҗрибәсе булмаган икән аңарда. Чөнки минем киндекне озын итеп, минем уң кулның баш бармагы озынлык иттереп кискән. Ул озын киндек белән үсә мин бер сугыш чукмар булып җиттем. Чөнки җәй көне су керергә барсам,
Мин һәр чак су кергәндә сугыша торган идем. Су кергә исәпләп, чалбарыңны салу була, кем дә булса синекенә бармак белән төртеп көлә башлый. Эй, писер, ике пиштиле. Чөнки минем озын киселгән киндек пишти белән ярышып, корсактан тырпаеп, алга карап чыгып тора. Мин узак уйлап тормыйча, йодрыклап салам тегенең чабата кебек җырлган авызына. Шул озын киндек аркасында 3 урамда дан тоткан сугыш юкмары булып үстем мин. Гәүдәгә бәләкәй генә булсам да. Минем яшәү фаҗигасы киндек озын булуда гына түгел, аңа гына түзәр идең лә ул. Мине кызганыпмы, әллә инде барыбер үлә дипме, сөннәткә утыртмаганнар. Су керә башласаң, бер мин сөннәтсез. Үчле башлы нәрсә йөртәм. Шунлыктан урамда минем исем Шәү. Беренчесе Писер Зәкие. Бу исем әтидән. Икенчесе ике пиштиле. Өченчесе Урыс Зәки. Үртиләр. Писер. Кызыл кишер. Ике пиштиле. Икесе дә пишмәгән. Эй, Урыс. Түзә икән адәм баласы. Бәлки минем үҗәтлек менә шул ике пиштиле еллардан башлангандыр. Җәй көне су кергәндә көннәр буе сугыш бәрелеш иде. Мен 1943 ел март айы. Авыл урамнары аз-маз гына җипшикләнә башлаган көннәр. Мин югарышка зур апам Мәрхәбаның сыер астын тазартырга китеп барам. Хамид җизни сугышта апада 3 бала, биеме Нәгыймә би, 2 кыз бала, 1 малай, исме Марат. Ул да минем көк пишмәгән. Аңа февральдә 5 яшь кенә тулып үтте. Апаларга барып җитәргә берничә йорт кала, миңа каршы Мәзин Раули дигән малай килә. Ул халык дошманы малае. Әтисен авыл Мәзинен 37 елда алып киткәннәр. Кая киттең, Зәки? Апаларга, сыер асты тазартырга. Бу миңа пиштиләрдә госпитальдән кайткан бер солдат күрше авылдан килеп туктаган. Кичә бүген безнең югарыш малайларын сөннәткә утыртты. Син дә пиштер үзеңне. Туктарсың Урыс Зәки булудан. Пиштиләргә? Әйе? Син аларның йортын беләсеңме? Беләм. Шалпыкларның теге ягында. Апага кереп, сыер асты тазарту исәбе минем баштан чыгып очты. 20 атлы иппәреләм Пишти Абдулла бабайларга. Хәлем тыным бетеп барып кердем. Солдат гимнастерка чалбар кигән бер абзый Пишти бабай белән сәкедә чәй içеп утыралар. Абзыйлар, бабайлар белән исәнләшә белә идем инде мин. Ассаламу алейкум. Субханалла диде Пишти бабай. Ва алейкум ассалам улым. Кем улы булдың әле син? Лутфулла Писернеке. Кыдай икәнсең минем. Ни йомыш? Пишти бабай, сездә сөннәтче бабай бар икән. Минем исемем улым Пишти түгел, Абдулла бабай. Сөннәтче бабаң менә чәй içеп утыра. Сөйлә йомышыңны. Сөннәтче бабай, мин пишелмичә калганмын. Мине дә пишәргә кирәле безгә. Әтиәнең җибәрдеме? Юк, алар белмиләр әле минем монда килгәнне. Мин беләм, алар риза мине пиштерергә. Риза. Ярар улым. Мин иртәгә иртүк барырмын. Кая торасыз? Пожарныйда. Каланчасы моннан да күренәнең. Ярар, бар кайт. Мин иртәгә иртән барырмын.
табармын пожарный кызны, пишәрмен әтиң рөхсәте белән. Онытма, бабай, кил, яме. Икәүләшеп елмайдылар. Пешти, бабай, килер, улым. Шүриеңне әзерләп тор. Ярар. Кайтып киттем. Икенче көнне иртән мин сөннәтле булдым. Без өйләдән соң укыйбыз. Әни судан кайтып килгәндә, түбән иштан мәктәпкә китеп барган минем сабакташ Фатиханы чираткан. Фатиха кызым, укытучыгыз Яфаевага әйт, Зәкине бүген пиштеләр, школга бармас инде, братна үнкін. Фатиха әни әйткәнне түкми-чәчми алып барып җиткергән. Дәрес башлану белән торып басып, апа, бүген Зәки Зәйнуллинны пиштергәннәр. Әнисе атна үкенсез укырга бармас инде диде. Юлә җитәрәк, югарыштан мәрхәбам төшкән. Кергән киенә ризасызлык белдереп, кичә теге чуваш. Минем тагын бер исем ул, гаилә эчендәгесе. Абзар тазартырга килмәде. Нәрсә булды икән дип белдерә кирдем әле, үтеп барышлый. Әни елмая биреп, апага мәгълүмат бирә. Харап монда безнең хәлләр, кызым. Кичә бу малай пештиләргә барып, сөннәтче бабай тапкан. Бүген шул килеп, инеңне пишеп китте. Ята инде хәзер сөннәтле булып. Әйдә, кызым, шишин, чәй эчәргә. Ул бабайны каян табарга? Пешти Абдуллаларда икән. Алай булгач, барыйм әле. Миңа да Маратны сөннәткә утыртырга кирәк бит. Марат пиштерәселәрен сизеп калганда, сәк астына кирип качкан. Чыкмый икән. Әнисе алдаган малайны. Апаларда военкоматта эшләгән старший лейтенант Хоменко фатирда тора иде. Аның киенеп ири торган бик матур туны бар иде. Маратның теге тунга күзе төшкән. Әнисеннән шундый тун сорый икән. Апа сәк астына иелеп Маратка эндәшә. Чык, балам, чык. Бу бабай сиңа тун үлчәргә килгән. Чык. Сөннәтче бабаң кайтып киткән инде. Марат шанып чыккан. Тун үлчәргә яткырганнар да сөннәтле иткәннәр Маратны. Кискәч, авыртканга түзә алмыйча, акыра икән Марат. Тун кирәкми? Кирәкми тун? Тун кирәкми? Мен 1974 ел май айы. Рига госпиталендә хирург подполковник Дашков минем сукры чәккә операция ясап, аны кисеп алды. Местный наркоз белән. Мин ятам, күз ачык. Бу бармагы белән минем киндеккә баса. Ул басканга киндек шырт-шырт итеп тавыш чыгара. Тыштан бетәшкән, içе куыш икән. Нәрсә бу синең? Киндек? Шушындый узын киндек буламыни? Урак белән, белеп бетермичә, бер карчык кискән аны. Шуңа узын ул. Узын булса да минеке, шәп ул киндек. Кыскартып, матур итеп кисеп ташлыйммы? Кисегез. Мин риза. Артыгын кисеп, лейкопластыр белән ябыштырып та куйды. Ну вот. Икенче мәртәбә киндегеңне кистек. Яңадан туган кебек булдың инде.
Зак яша. Рахмат. Яшармын. Шулай итеп, мин 10 яшым тулып килгәндә сөннәтле булдым. 41 тулып килгәндә киндигемне кистердем. Мөгъҗизалар бар ул дөньяда яшәгән чакларда. Бар. Юк димә. Листовка. Әти кишин шәй эчкәндә зарлана. Налог өстенә налог. Һич кытылам димә. Инде сельсовет яңа налог уйлап чыгарган. Исеме самовложение яңа налогның. Әни аңларга тырыша. Акчалатам әллә? Әйе, 20 тәңкә елына. Ходаем. Налог та налог. Biz крестьянга ничек яшәмәк кирәк? Ул яңа налог нәрсә инде? Урамнарны, кыйларны караган өчен ди, сельсовет секретары Нәби Бүксә. Кит инде илаһым, әллә нинди власть булды. Нәби Бүксәгә хәтле налог җыялар. Әти ризалашмый. Причем монда Нәбиулла? Кыйларны карау кирәк бит инде. Сың тапкан табанганны булай да налу итеп кырып сибереп, алып битереп баралар бит инде. Әти дәшми. Берничә көн уйланып йөрим дә, шигырь итеп, үзем уйлап чыгарып, листовка күчерәм. Йыртып алган шакмаклы бер биткә басма хәрефләр белән шул шигырь листовканы язам. Иштәлеге. Крестьянны ит, май, сөт, юн, бәрәңге, йомырка налоглары белән туташ хәерчелеккә төшерделәр. Инде самовложение дигән 20 тәңкәлек налог уйлап чыгарып, хакимият байып китәргә уйлый ахрысы. Листовканы язып бетерәм дә, тулайык белән чабата, бишмәт, бүрек киеп, төнге авыл урамына чыгам. Яңа яуган кардан туза башлаган чабата эзләре калдырып, үзебезнең колхоз идарәсе ягына атлыйм. Барып җитәм дә, идарәнең авыр ишеген ачып, эчкә керәм. Мин кергән караңгырак коридорда 4 аяклы озын агач эскәмия тора. Аның өстендә чиләк белән су. Сүз бау белән чиләк колагына бәйләп куелган алюмин кружка. Мин чиләкне азрак күтәрә биреп, астына үзем язган листовканы кыстырам да, мыштымна чыгып тоям. Түрдә идара бүлмәсендә 7-8 кеше сөйләшеп утыралар. Шулар арасында колхоз рәисе, Бакиртаз малае, Басир абзый һәм Нәби абзый да бар. Урам буйлап кайтам да, дәрес әзерләргә утырам. Урамда 48-нче елның февраль айы. Минем 8-нче сыйныфта укыган чак. Листовка таратып кайтканнан соң, сәгать ярым, 2 сәгать чамасы вакыт узгач, безгә Нәби абый килеп керә. Аның тумыштан аяклары гарип. Һәм ул урамча әйткәндә түлт-мульт итеп йөри. 2 аягына да аксый. Урам өчен ул Нәби Бүксә һәм Стәрле башта иң соңгы билбау биргән кеше. Мин дәрес әзерләп утырам. Бу миңа әллә ничегрәк итеп карап ала да, әтигә дәшә. Лутфулла абзый, чыгыйк әле. Сиңа гына әйтә торган сүзем бар. Аның сүзләрендә ниндидер шым барын сизеп, минем эчкә суык йөгерә. Әти озак тормыйча кире керә.
Кулында мин идәрәдә чиләк астына тыгып калдырган листовка. Әти, урындык алып, минем янга килеп утыра да, листовканы минем алга сала. Зәки улым, бу синең эшме? Мин әтидән күзләремне читкә ала алмыйча катып калам. Бер сүз әйтергә дә көч юк. Правлениедә мич ягучы Латиф апаң чиләк астыннан табып Басир абзаңа биргән. Басир, Нәби абзаңа күрсәткән синең бу язган нәрсәңне. Нәби абзаң укыган да Басирга әйткән. Мондый нәрсәне язса, Лотфулла абзыйның кече малае Зәки генә язала. Бек грамотны язылган бу әйбер. Үзе шигырь белән бит әле. Басир абзаң Нәбигә биргән. Лотфулла абзыйга кертеп бир. Берәү дә белмәсен. Хәзер утырталар бу малайны, белеп калсалар дигән. Әти, листовканы алып, алгы якка чыга да, утка ташлап, кире керә. Утыра. Бераз дәшми утыргач, акрын гына сөйләп китә. Улым, үзеңне кызганмасаң, әниең белән мине кызган. Әниеңә тимәсләр, тик синең белән мине дә алып китүләре мөмкин. Совет властына каршы итеп үстергәнсең малаеңны дип. Син генә җиңә алмыйсың властьта утырган кешеләрне. Синең бүгенге эшең уку. Укы, белем ал, үз акыл утырт. Көрәш турында аякка баскач, шын ир егет булгач уйларсың. Әтием Лотфуллага мең рәхмәт. Көрәшеп маташма димәде. Үз диде. Шулай ук Басир абзый белән Нәбиулла абыйга рәхмәтем зур. Минем листовканы НКВДга бирмичә, әтиемә биргәннәр өчен. Украинада әллә налог түләмиләрме? Истәрлебаш 1 номерлы татар мәктәбенең 7 сыйныфында география дәресе бара. Укытучы Фәниз апа Бикмөхәммәтова Украина турында сөйли. Украинада җир бик тә уңдырышлы. Кара туфрак. Кыш бик суык булмый, яңгырлар җәен еш яуып тора. Украинада ең кырларында будай, тары, карабудай зур уңыш бирә. Колхозларда бай тормыш белән яшиләр. Андагы иң зур елга Днепр исемле. Бу 1946 ел иде. Сугыштан соң безнең 8 март колхозы эшләп алган трудоденьга бер нәрсә дә бирмәде. Мин кул күтәрәм. Апа, сорау бирергә рөхсәт итегез. Әйе, Зайнуллин, бир сорауыңны. Сез, апа, Украинада колхозларда бай яшиләр дип сөйлисез. Анда бездәге кебек әллә налоглар түләмиләрме? Азрак гөжләп утырган сыйныф бүлмәсе тып-тын булды. Фәниз апаның алсу йөзе куркудан агарып чыкты. Укытучы апа өстәл янында баскан хәлдә катып калды. Бераз дәшми торгач, хушына килеп, китап журналларын күтәреп, сүзсез генә бүлмәдән чыгып китте. Тагын 2 дәрестән соң мине укытучылар бүлмәсенә алып кирип, бастырып куйдылар. Мәктәп директоры Губайдуллин абый педсоветны ачып,
минем биргән сорауга бәя бирә. Иптәш укытучылар, 7 А сыйныфы укучысы Зәки Зәйнуллин бүген география дәресендә укытучы Бикмөхәммәтовага антисоветский провокационный сорау биргән. Ул сорау мондый: сез Украинадагы колхозларда зур уңыш алалар. Андагы колхозниклар яхшы яшиләр дип сөйлисез. Анда бездәге кебек әллә налог түләмиләрме? Бу сорау антисоветский рухта корылган һәм безнең социализм сарайына ышанмаучылык белән сугарылган. Шунлыктан без партия оешмасын тәшкил иткән 4 коммунист җыелып киңәштек тә карар кылдык. Антисоветизм белән шөгыльләнгән Зәйнуллинны мәктәптән куарга. Шул карарны педсоветта утверждать итәргә тавышка куябыз. Барлык укытучыларны карап чыга да, нәтиҗә ясап, эшләп куя. Башка тәдбирләр юктыр дип уйлыйм. Физик укытучысы Фатиха абый кул күтәреп тора да сөйли башлый. Зәйнуллин ел сайын отличник. Уйламыйчарак сорау биргәнгә шуй. Яисә иптәш Бикмөхәммәтованың соравын аңлап бетермәгәндер. Директорның тавышы кырыс. Сез иптәш Каюмов антисоветчик Зәйнуллинны якларга булшасыз. Нинди яклау ди инде бу? Менә бит, үзе монда сырыйк. Минем куркудан бер генә сүз әйтерлек көчем юк. Башны игән хәлдә басып торам. Ике күздән бер туктаусыз яшь ага. Күпчелек тавыш белән мине мәктәптән куарга дип педсовет карар чыгарды. Киттем кулып кайтып мәктәптән. Иртән торып сумкага китап, дәфтәрләрне тутырам да китәм. Колхозның 5-нче бригадасының ат дубырына. Анда 3-нче сыйныфны бетермичә укуын ташлаган минем дус Хиракау Халите әтисе Мәҗит бабай белән бригада атларын карыйлар. Илә җиткәнче мин шунда Халит белән бергә атлар астын тазартам. Халит минем хәлгә бәя бирә. Шуқып карга булмассың, укып мулла булмассың. Төкер школларына да, Украиналарына да. Колхозда эшлик. Урлашырга өйрәник тә. Ничек тә яшәрбез әле? Башкалар яши бит. Халит янында 3 көн үтте. Кичен өйгә кайттым. Түр якта әти өстәл янында утыра. Айттың улым? Ха? Бер рәтмит калдыңмы бүген? Юк, сорамадылар. Ашада минем янга чык әле. Әни биргән суына башлаган кабыклы бәрәңген ашыйм да әти янына чыгам. Каршысындагы талны бөгеп ясаган урындыкка күрсәтә. Утыр шунда. Сул кулының имән бармагы белән сары төстәге мыегын сыпыра да минем күзгә карап сорый. Өч көнлек сине нигә школыңнан кудылар? Тамак төбенә тиер килеп тыгыла. Күздән мөлдерәп яшь ага башлый. Сулкылдап елыйм. Сөйләп булмый. Әти үрелеп минем баштан сыйпый. Сен улым иң авыр чакта да ир егет булырга йөрән. Елама. Я, тынычлан, сөйлә. Тутлыга сөйли башлыйм. Сөйләгән сайын тынычлана барып, барсын да әтигә сөйләп бирәм. Мин сөйләп туктагач, әти
тағын миығын сыпыра. Алай екен. Налог деп сұрау бергенсің екен. Ей, улым, бигрәк башсыз екенсің. Өзіңні қызғанмасаң, әнең білән мені уйлар едің азырақ. Ол яққа шығып, куфайкасын бүргін кие де, үйден шығып кете. Кешкіне. От алғандағына қайтып кіре. Кешкі аштансың мені тағын тегі орындыққа отырта. Ескігіне костюмінің туш кісесінен бір бит қағаз шығарып, меңа бере. Мұна сеңа райсовет рейсі қол қойған документ. Сені мәктәпке алырға бұйрық бұл. Әти сөйлеген арада әни тегі яқтан шыға да, «Ей, нешеклер етіп алдың ол бұйрықны?» Райсовет рейсінің әтесі білен біз 19 жылда Фидаддульдин әтрәдінде красный партизаннар едік. Шуңа кірдім. Әйтәм тегінерге, бүгінгі мәктәп директоры Ғыбайдуллин Ибрай ауылының мулла малайы. Әтесі 18 жылда ақларда полковой мулла болып қызмет етті. Колчак шегінгенде олар білен шығып кетті. Шул юқтан юқ. Ақлар яқлы мулла малайының, қызыл партизан Зайнуллиннің малайын мәктептен қорға не хақы бар? Балаш, шунлықтан башына шунды юқ бар уйлар келедір дейдім. Бек зор ихтибар білен тыңлады. Хам шушы қағазға, шушы бұйрықны теге пишат ете тұрған машинкада бастырып, қол қойып, пишат соғып берді. Сұрай меннен. Сен, Лытфулла абзый, ол Ибрай ауылы мұлласын біләйдің мені дей? Біләм мен айтам. Менің әтенің бір туған сіңлісі шул Ибрай ауылында кеуде еді. Шул түтінің ұлы Шарифуллаға қунақ болып барғаным бар еді. Шунда көргенім бар еді ол мұлланы. Азырақ елмайғандай меңа қары әти. Тек көзлері елмаймилар. Сен олым, юқ бар сұрауларым білән бір нәрседе өзгерте алмайсың. Оқы сен шәп етіп. Білім ал, оқып кіші бол. Әтәш мұхаббәті. 1943 елның күзінде Урам аша бізге қаршы отырған лекі қызыл мәшіт бинасында суқырлар әртел аштылар. Шунда 30-ға яқын суқыр ирлер, хатын қызлар мәшіт бинасы ішінде киіз етік баса һәм 25-30 сантиметр кеңіктегі шыпта суға башладылар. Киіз етіклеріні турдан туры фронтқа заталар. Шыптаға заводларда яңа ясылған машина детальләрен урыйлар икән. Гөлсем апаларның өенә бер Суқыр абзый белән Маруся исемле марҗа хатыны фатирга керделәр. Суқыр абзый зын, таза гәүдәле, үзе татар, Галимов Садыйк. Ике күзе дә фронтта суқырайган. Маруся апа күрше Урыс авылыннан. Татарча ватып җимереп булса да,
Булай әйбәт кенә сөйләшә. Алар яшәгән йортның шитәнен, капкасын әллә кашан ягып бетергәннәр. Без шул йорт алдында урамда таш белән бәреп акчал уйныйбыз. Бер көнне шулай караңгы төшеп килә, таралырга вакыт. Шул чакта өй эчендә Галимов бабай Марусь апаны акыртып кыйный башлады. Без тып-тын әтеге биргәли. Марусь апа шыкынып китте дә, елавын туктатып, тавыштан чыгармыйча өй эчендә бер урынга пысты ахыры. Галимов абый өй эче буйлап Маруся, Маруся дип хатынын изли. Тавышы өй эченең төрле җиреннән ишетелә. Изли торгач, тапты теге апаны. Шап-шып тагын тотынды кыйнарга. Марусь апа акыра бичара, үтерәләр ди. Безнең арадан кемдер чыдамады, тотынды акырырга. Сукыр, кыйнама, Марусь апаны, кыйнама. Туктады Галимов абый кыйнаудан. Шуннан соң без һәр кичне Сукыр абзый хатынын кыйный башласа, урамда йорт нигезе янында Марусь апаны яклап тавыш күтәрәбез. Ай үтәр-үтмәстән туктады Галимов абый хатынын кыйнаудан. Нигә кыйнагандыр инде? Сәбәбен бүген дә белмим. Тыныч кына сөйләшүләр, көлешүләр ишетелә башлады өй эченнән. Киләсе елдаларның улы туды. Шамил дип исем куштылар. Шул 1944 елда ул безнең урамда туган бердәмбер бала иде. Ирләр сугышта. Мин 7нчедә укып йөргәндә язын Шамилгә 3 яшь тулып 4кә киткән иде. Әни 46 елның язында базардан 5 сап-сары кичкенә чибиләр сатып алган. Җәй буена шулар тырыша-тырыша үсеп, күзгә аппак тавыклар булдылар. Кыш бик суык килеп, әни әйтмешли, шул инкубатор тавыкларының аяклары туңып, тиздән изелеп төштеләр. Аяксыз калгач, 4сен суй башладык. 5нчесенә әни тидермәде. Турсын әле. Көндә тирис янына күкәй салып куя. Шул тавык ишек алдындагы тирис янынан бер кайда китмичә, көн күрә башлады. Ашарга кирәк. Ана җир, тирис тырнап ризык эзләргә аяклар юк. Шул тавыктан башка бездә тагын берничә чуар тавыклар бар. Барсы да аяклы, чөнки аларны әнкәләре утырып чыгарган. Һәм алар суыкка чыдам. Шул тавыкларның бик мәхәббәт гәүдәле, зур калын кикрикле, яшел, сары, зәңгәр төстәге койрыклы, сугыш чукмары әтәчләре дә бар. Үзенең тавыкларына җитми, күрешләргә кирип, аларның әтәчләрен келәт асларына, бәрәңге бакчаларына куып кертеп, андагы тавыкларның да күңелен күреп кайта. Аяксыз тавык абзар кырындагы тирис име янында тамак туйдыра. Тиздән калган аяк кисәкләрендә сикрип-сикрип хәрәкәт итә. Ни гаҗәп, әтәч көнезен шул аяксыз тавык яныннан китмичә яши башлады. Тавык әтәч янында басып тора. Әтегесе тырышып җир, тирис тырнап тавыкка ризык эзли. Орлык яисә берәр корт силәүчен күрсә, ко-ко-ко-ко-ко дип тавыш биреп, шуның янында таптана, аяксыз тавыкны чакыра. Әтегесе сикергәләп килеп, силәүчәнне эләктереп йота да, читкәрәк сикерә. Тагын эзлә, ризык. Күршеләргә кирип йөрүен әтәчебез бөтенләй ташлады. Алай гына да түгел. Үзебезнең калган тавыкларын да күрә башлады. Нәтиҗәсе озак көттермәде. Безнең тавыклар күрше әтәчләр янына, күршләрнең ишек алдына йөри башладылар. Әтәч кирәк бит. Безнең әтәч юанайды, симерде.
Чөнки тавыклар артыннан бастырып чабасы юк. Хаҗатыңа кирәк икән тавык. Менә ул. Синнән йөгереп качмый да. Кайчан телисең? Рәхим ит. Хәтта сикереп менәргә дә биек түгел. Аяклары юк. Аяксыз тавык янына күрше 3 яшьлек Шамил ияләште бит бер вакыт. Чыбык әзерләп куйган. Шуны тотып керә дә, теге аяксыз тавыкны ишек алдында сикертә куып уйный. Тавык аңардан кача алмый. Йөгергә аяклары юк. Чыбык тоткан Шамил безнең капка төбендә күренсә, чуар атәш үзенә урын таба алмый. Иң башта ул Шамилгә ташлана. Үзе ко-ко-ко дип көчле тавыш чыгарып, 2 канатын җәеп, тотына малайга каршы йөгерергә. Янәсе куркыта инде. Шамил курыкмый. Атлау, кулындагы чыбык белән әтәчкә селтәнә. Әтәч чыбыктан курка ахрысы, читкә ыргыла. Әтәчне читкә куркыткач, Шамил тавыкны сикертә ишек алды буйлап куып иртә башлый. Үзе рәхәтләнеп көлә. Турыдан-туры һөҗүм итеп җиңә алмагач, акыллы әтәч Шамилгә каршы тактикасын үзгәртеп, хәйләгә керешкән. Һәм ул хәйләсе бик зур уңыш бирде. Мәктәптән, сынаудан кайтып киләм. Шул чак кулына чыбык тоткан Шамил үзләреннән йөгереп чыкты да, мине күрмичә, безнең капкага таба йөгерә башлады. Китте кирип капкадан. Капканың сул ягында сөяннән бурап ясаган кыйма. Чыбык тоткан Шамил тирис янындагы тавык янына йөгерә. Әтәч анда юк. Кая икән бу әтәч дигән уй башыма килү булды. Кыйма шыгыннан йоннары кабарган, 2 канаты азрак аска салынган әтәч миннән алда йөгереп чыкты да, канатларын селкеп һавага очты да, 2 аягы белән Шамилнең аркасына кунып ябышты. Әллә нинди авазлар чыгарып акыра тотынды, томшы белән Шамилнең башын чукырга. Әтәч акыра, Шамил акыра, тирис өйме янынан сикерә кыткылдап тавык кача. Өйдән чыгып килгән минем әти 2 кулын артка куйган. Әтәчнең Шамилне талаганын исе китеп карап тора. Аяк тырнаклары белән Шамилнең күлмәгенә ябышкан әтәчне көчкә аерып алдым. Шамилнең башында әтәч юкыганнан берничә урын канаган. Күлмәген салдырган идем, аркасыннан әтәчнең тырнак эзләреннән дә кан чыккан. Шамил куркуыннан сүрән салып акыра. Сукырларга алып кирип, Шамилнең яраларына йод сөрттек. Шамил атна 10 көн урамга чыгып йөрмәде. Әтәч аны күрде исә, бастырырга тотына. Әни карар кыла. Суйык бу аяксыз тавыкны. Башка тавыклар күкәй салудан туктады. Күрше әтәчләр янына кирип, күкәйләрен дә шунда салалар, хәерсезләр. 2 көннән әни ак тавыкны суйдырды. Шуннан соң әтәч әнине күрдисә, аңа ачу белән ко-ко-ко-ко-ко дип тавыш бирә торган булып калды. Яраткан тавыгын юк итте бит. Атна 10 көн үтүгә әтәч ак тавыкны онытып, күрше әтәчләрен тәртипкә кертеп, тагын аларның тавыклары янына йөри башлады. Үзебезнең тавыкларны куалап, йортка алып кайтты. Садык абый Галимов та, Маруся апа да бу дөньяда юк. Безнең авылда зиярат икәү. Галимов Садык абый мөселман зияратында, Маруся апаны азрак аста урнашкан урыс зиратына җирләгәннәр. Мин кайткан сайын Садык абый кабер янында туктап,
әлхам дұғасын оқып кетем. 2 ел ілгірек қайткаш, қабір янында туктаган идем. Оң ягында улы Шамил кабере. 63 yaşında йөрәге туктап киткән бу дөньядан. 3 малайы истәрледә яшиләр икән. Сез күренекле язучыбыз Зәки Зәйнуллинның балачак хатирәләренә нигезләнеп язылган хикәяләрен тыңладыгыз. Алар Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсфәр Шакир укуында яңгырады. Тапшыруның режиссеры Рамил Хидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Әдәби тапшыруларыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга күренекле язучы Зәки Зәйнуллинның үз башыннан кичкән хәл-әхвәлләргә нигезләнеп язылган хикәяләрен тәкъдим итәбез. Әсәрләрне Әсфәр Шакир укый. Сыерга сөт налогы. Сугыш яңа гына тәмамланган. Финагент Шылык Зәйнәбе Сәгыйд Илан дип авылда билгеле булган колхозчыны чакырган. Налог түләмәгән өчен. Син, Абсаттаров, ни өчен сөт налогын түләмисең? Сәгыйд Илан берне уйлый, икенчене сөйли. Ишенче төрле итеп эшли торган фигыле холкы белән хуяна сырт тиң кебегрәк кеше. Ике бәләкәй малайын Зинатулла белән Хайрулланы яртып, агач камыт ярма белән үгез җигеп, җәй буена ялан кырларда яши. Зинәкәүгә 13 яшь, Хайрушка 10 яшьтә тулмаган. Сәгыйд Иланда зур чалгы, ике малайында кичкенә ике чалгы. Әтиләр яланда көндезләрен колхоз бригадасында эшли. Ә малайлар икәүләшеп үзләренә шән чаба. Тал араларын, чыкыр төпләрен, болын кырларында калган калдык-пыстыкны кичке аштан соң кояш байыганчы 3 чалгы белән чабалар. Мал тоталар. Сыер, сарык, казурдак һәм елай нәрсенә хөкүмәт урманынан урлап, кыры сары кисеп, шуны сатып, үс башлык акча эшлиләр. Сәгыйд Илан Шылыкның сорауына җавап бирми. Күп сүз белән бырмалап, сырмалап сөйли. Түләмисең дисең инде син, Зәйнәб иптәш. Түләргә кирәк. Истә утырганнарында ашатырга кирәк бит. Иң беренче итеп, алар туйнырга тиеш. Син дә шулар рәтендә йөрисең бит инде, тырышып. Син Абсаттаров, юкны сөйләп минем вакытымны алма. Нигә сөт налогыңны түләмисең? Конкретно җавап бир. Конкретно, иптәш Финагент, сыерның үзеннән сорайын син. Нигә мин сөйләшә белмәгән сыердан сорыйм ди, а? Нәрсә дип сорыйм мин аңардан, а? Сөтең кая булды дип сора. Сөтең
Nega vermeysin süt degen? Nega vermey? Sütü yok mu ne? Yok şul mu ne? Yok. Buzavuna gına jiderlik bir adayıp şa. Yok buten. Hatın gilminisa tarta dört imeyinde. Süt yok. Şul dört imi arasına tağın iki kişkinegine imeyi var sıyırının. Şularını tartıp kara. Belki şundadır sütü sıyırının deyim. Tarta gilminisa tege iki belekey imilerini. Süt olarda da yok. Uzgan yıl sıyırığız sütliydi bit. Hayye, uzgan yıl bit ol. Abi yıl yok. Okutucu orayıf etmişli süt nul. Sebebi nersede diye uliysın sin? Absat tarif. Uylağına tügül. Min anın sebebini de bilem. Sebebi nersede? Moskov gayipli. Sıyırının sütü bitkenge. What? Moskov? Hayye? Moskov? Nişi anlarıga sin aytkanını? Anlat. Urus Zahar aytmışlı, пожалуйста, madam. Moskovliler Amerikaga yarıp, Rımbur kalası yanında tige eşeki zor bombunu şartlattılar. Sıyır şunun tavuşunu işitken, kurukkan, süt birden tuktadı şul, bombu şartlağından birli. Yok süt, hem bulmaz da. Şuluk Zeynep'e isik itip, Сәғит yılanға қарап отырған қалда қатып қала. Байтақ отырғаш, хушына келіп, тілі қозғала. Сиңа, Абсаттаров, бір атна вақыт берілі. Бүгін 13 сентябрь. Әгер де 20 сентябрьдан алуыңны төлеп бітірмәсәң, за неуплату үтірмә сиңа. Сәғит yılan қолындағы бүрегі білән кеңеш етіп ала да, башын көтерә. Сені тәккә генә шылық демиләр екен. Шылық буш умарта дегенне аңлата. Ішінде бал құрты юк. Көп іштің сен біздің авылның қанын. Шылық. 41'nin октябрьнен birleşersin. 13 yıldan artık. Yarar, gittim min. Uylayım hali, nerseşlerge. Uylasan uylamasan da tüle sütünü. Süt nalıgı tüleyim deyip min, gilmin insanı soğalmayın bitinde. Satıp al. Senden mi? Seni özün kişi yılatıp tamak duydurasın. Шығып кете. Ярты сағат шамасы вақыт озғаш, тағын келіп кіре. Алып келдім сиырны. Байлап қойдым ишік алдыңыздағы решеткеге. Бошатыңыз. Қайшан тілейсіз, шығып сүтін сауып алыңыз. Шул сізге финағыттарға Сәғит Абсаттаровтан соңғы сөз. Сауғыз сау, көп мі тілейсіз? Шығып кете. Кешке сиырын бір малай жетеклеп кетіріп кеткен үйіне дейлер. Камабай тұз. Авылның Шақа исемлі кебедінде сатушы болып, Ғалимжан исемлі, жыр сөзлі, шаян көңіллі, ашық езлі, шатан аби ішлейді. Нәсіллері білән істер дамақ байларының товарларын сатқанlar.
Кала байлары безнең авылда 2 кибет тотканнар. Шул кибетчеләр нәселеннән иде Галимҗан абый Дәминов. Авылның нәг уртасында байлардан калган матур йорт утыра. Аскы каты ярым подвал таштан салынган. Өске каты агач, юан карагайлар. Шул йортның 5 бүлмәдән торган өске катында прокурор Семенов һәм тимерче Шаяхмәт гаиләләре яши. Шак-шак китереп тимер сугып көн күргән тимерчене авылда Шакай Шаяхмәт дип йөртәләр. Кибет исеме дә шуннан Шакай кибете. Базар көнне без авылның түбәнешеннән ыбыр-чыбыр малай-шалай җыелабыз да китәбез. Кибет урамына төшеп. Кибет урамы авыл уртасындагы чукыррак урында. Бездә бер тиен акча юк. Илләмә шул базар көнне барлык кибетләрне урап чыгабыз. Кибетләр арасында без малайлар өчен иң кызыгы Шакай кибете. Анда тимер мичкә белән кайтарылган разъемной аракы, камабай туз, ягъни кисәкле туз, шырпы, сабын, керосин, лампа куыклары, синка дигән порошок буяу, балык консервалары, тузлы балык, ягъни селедка, һәм тагын әллә нинди шурым-бурымнар саталар. Галимҗан абый 2 кулына да 5 бармаклы йон перчаткалар кигән. Бармак башлары юк. Акча санаганда Галимҗан абый перчатларын салып та тормый. Өстендә кыска тун, башында ентәш бүрек, аякларында төпләгән киез итекләр. Кибет эчендә ягарга мич барын. Тик утын юклыктан аз ягыла. Кибет эче суык. Яңарак кына сугыш беткән еллар. Фронттан исән кайталганнар һәр якшәмбе көнне башта авыл уртасындагы кибетләр янына җыелалар. Тәмәке тарталар. Фронтларын искә төшерәләр, гапләшәләр. Юк бар акчаларын җыеп, Галимҗан абыйдан тимер мичкәдән аракы салдырып алалар. Сугышта булганнар бар да эчә. Бүген дә Галимҗан абый кибетенә җыелганнар, салганнар, гапләшәләр, көлешәләр. Шул чак авылда Бакир Таз дип йөрткән бабайның улы Закир кибеткә килеп керде. Ул абзый фронтлар үтеп, 3 орден алып, тагын байтак медаль тагып, бердән-бер эчми торган фронтовик. Аны Бакир бабай бик динли итеп үстергән, һәм ул окопта да эчмәгән. Исәнләште. Эчмәгән өчен үзеннән көлә башлаганнарга җавап биреп тә тормыйча, кибетчегә: Галимҗан абзый, бер 10-15 кило туз кирәк иде. Бармы? Бар, Закиринем. Менә прилавка өстендә иң соңгы кисәге калды, камабай тузның. Төп түгәл 102 кило. Авызы йырылды сатучының. Ватып тормый. Күтәреп алып кайтып кит алсаң, туташы белән бушка бирәм. Туктамаска, җиргә төшермәскә еңә хәтле. Ерак түгел бит. Күп булса 150 метрдыр инде иң моннан. Закир абзый таза, урта буйлы, төптән юан чыккан бик көчле кеше. Дәшми генә теге зур кисәк тузны сәрмәп чыкты. Атыс зур шүр таш кебек азрак кара туфрак белән буялган килеш прилавка өстендә ята. Закир абый тузның башыннан тотып, 2 куллап селкетеп карады. Селкенә туз, көчле куллар тотынгач. Күтәреп алып кайтып китсәм, бушка бирәм дисең инде син. Бушка ди, Галимҗан абый авызын киңитеп йөреп. Ул Закирның тузны күтәрә алмавына һич тә шикләнми. Ну истәүнә, мәгәр иштә куям әле. Әйдә, ал, күтәр.
Мәгәр ишин, күпме куясың инде? Аракы ансына. 1 литр. Мин бит içmим. Ай, içmесәң, акчалата бирермен. Мен риза. Тот 5-не. Сал перчаткаңны. Кулга кул сугыштылар. Аллага тапшырдык. Закир абинең өстендә яшел солдат куфайкасы, башында солдат бүреге, аякларында солдат итекләре. Прилавкага арты белән басып, 2 кулын өскә күтәреп артка сузды да, теге камавай тузның башына куллары белән ябышты. Үзе шуга башлады һәм тузны прилавкадан кузгаткалап аркасына сала башлады. Теге туз кисәген аркасына җайлап урнаштырды. Кабаланмый гына вак-вак кына атлап кибет ишегенә юнәлде. Анда чыгар өчен ишеккә күтәрелә торган баскычның 5 басмасы. Туз күтәргән Закир абый акрын гына тавыш бирә безгә. Алайлар, ишекне ачыгыз. Без момент ишеккә ташландык. 2 як ачылмалы ишекләрне ачабыз да тотып торабыз. Закир абый баскычның һәр басмасына аякларын бер артлы куеп менеп, ишекләрне үтеп, урамга чыга. Аңа ярып, барлык халыкта урамга агыла. Иң соңыннан йозага чыгыш тоткан Галимҗан абый чыгып, кибет ишеген бикли дә, титаклый туз күтәргән Закир абыйны куып китә. Куып җитә дә, әйдә, кире борыл. Мин бит шаярып кына спурлашкан идем. Борыл дим бит, шайтан тукымы. Закир абый аңа җавап та биреп тормый. Урам уртасыннан салмак адымнар белән азрак кәкрәйгән аркасына салынган 102 килолы камавай тузны күтәреп, өй ягына атлый. Урамнан арлы-бирле узып барган кешеләр туктап, камавай туз күтәргән Закир абыйга исләре китеп карап торалар. Тамаша бит бу. Без малайчылай алданрак йөгереп барып, Закир абзый йортына кирегә капкасын ачып куябыз. Идән хатыны Гәүһәр апа чыга. Кеше капкасында нәрсәләрчегез бар сезнең? Иманы качкан нәрсәләрне. Ябыгыз тизрәк. Закир абый туз алып кайтып килә бит. Әнә, урам уртасыннан килә. Күрмисеңме? Әнә бит. 102 кило туз. Гәүһәр апа капка багынасына сул кул белән тотынып катып кала. Эй, Худаем, мәдәт бир Закирыма. Ачык капкадан туз күтәреп кергән Закир абзый келәте ягына атлый. Барып җитеп, тузны келәте янына илгән карт кертенә аркасыннан әкрен генә шудырып төшерә. Учы белән битендәге ире бөрчекләр булып чыккан тирен сөртеп, карга силти дә Галимҗан абыйга елмая. Кая, дус кеше, теге мәгәр ишкә дигән акчаны да бир инде. Галимҗан абзый да елмая. Шул хәтле тузга хуҗа булгач, ул пиштәкне сорамасаң да була бит инде. Бәхәсләшеп җиңеп алган акчаны калдырмыйлар. Галимҗан абзый сузган акчаны ала да, каршысында күзләре тулы зур хөрмәт белән карап торган ирләрнең берсенә дәшә. Сабур. Әү, Закир абзый. Закир абзый кесәсенә тыгылып, андагы барлык акчасын учлап чыгара да, Галимҗан абзый биргән акчаларга өсти. Тузга дип, Гәүһәр апаң биргән акча бу. Бар, шушы акчаларга туташ аракы ал. Сыйлыйм әле егетләрне, үзем ичмәсәм дә. Сугыштан кайталмаган авыл егетләрен искә алыйк әле бүген. Йөгер. Хатынына борыла.
yılmayıp. Сиңа yıllık tuz buldu. Hazır bazdan kubitip tuzlu kabiste alıpmın. Bir şilek berengi pişir. Tiz bulsun. Kabuklu itip pişir. Aydagiz. Kırgız yigitler bizning uyga. Salığız üstlerigizne. O'tirigali bir iste qalırlıq itip. Сиңа endi, Galimjon ağabey, Säkinin in turbaşı. Mana şunday avzı var idi Sterlibaş avlunda. Zakir Bakir ulu Muhammedyarov. Şın Tatar yigit idi ol. Beş tenge. Mindan 4-5 yaşka kişirek olmalay. Hazır baba indi. Kuruşu oramda üstü. Etilerim bilmeyim. Rafik tuğanşı bulgan buğay. Anileri yalğız kiyine 4 bala qarab üstirdi. İki apası, bir abisi var iyi. Şitke gitip yukka çıktılar. Sirek kaytalar. Rafik tüp yurtta kalıp, kolxozda işlep, şunda pensiyaga çıktı. Yılga bir güne olsa da men avulga qaytib ko'rinirga tirisham. Her qaytqanda bazar teresinde ko'rinuga qarshiga Rafik kelib chiqa. Eski musqidan kiyingan, qoralib chiqqan tavshalgan bit, yunchigan miskin gavda, tiniq ko'zlar, qorliqqan tovush. С приездом. Здорово. Rahmat Rafik. Bir kiga o'zing nishik. O'tirga kebek. Kerak yerlarimiz kelib chiqqalay. Yarar. Isen bul. Ketim men. Sen ketim deb. Qirt kesmayin sen olay. 5 tankagina. Birinde. Ko'p tugil. Ol 5 tanka bilan narsa qiratasың endi sen? Sen qiratarsың deb pivoga endi 3 kishi bersa bir pivo. Bir necha yillar beram men ming'arga 5 tankalab. Tig avulda boshqa chiqib yashagan malayından kelib jetdi. Aytigiz Ali Zakaviga, atiga bermasin şul 5 tankasin. Yat bit, sıranıp yürüye. Sıngı qaytığımda bazar yanında şiradı Rafik. Şuluk tüs, şuluk kiyim, kırınmagan, tavşalgan gez. Zeki ağabey, 5 güne tanka. Pivoga deysen insin. Sen şu şeytan sidigine indi. Hayır. Men seni pivnoyga alıp kirip, bir tuygancha pivo içirim ali bugün. Hayda, kirik. Işanırga mı yok mu deyip, şiklenip qarab turada, yılmaya başlıyor Rafik. Alıp kir, sen misatil kişi. Aytgan sözünde turg'a teyish deb ishonamanmi? Dört kroshka sırana qavalanmishigina to'xtamasdan içti bu. 5-sin ishib tuygansiman urtlab kishlab içti. 6 kroshkani 10 minutlab vaqt içinde aldı.
туйынды бұл sıрадан. 2 томдық қалғаш туқтады. Бармай, башқаша. Салып алырға сауыт та жоқ. Түгерге жалқы. Ярар, қалдыр, айда қозғалдық. Шартласам шартлайым. Шәмін мен ара. Аяққа басқаш. Құрсақта ұрын табылыр әлі. Аяқ өрәші бітіре, шығабыз ұрамға, құл берем. Ярай, хуш, Рафик, мен кеттім. Құл беріп кіна, кетмәк ішіміне енді сен. Yok енді, шалиш, брат. Тігі, 5 тәңкәңні берен десең. Қайсы 5 тәңкәні дағын? Пивоға деген 5 тәңкәні. Пиво шерге кірген шук, сұраған едім бет. Сораннанмайын сен, бер. Сөзсіз гіне темір бешілкіні тұттырам да кетіп барам. Бала шақтан уқ Рафиққа урам неміс деп қушамат тақты. Сәбәбі де юқ көп кіне енді. Соғыштан қайтқан солдатларын үйретіп дірейді. Бұл сөз немісшеншікті, тігі сөз немісшеншік. Бір вақытны шолай мына шаралы ойнағанда кетек Рәшиті әйтіп таштады бейт мұңа. Күтуші кәнсің, югіріп ер, югірмейсің бейт. Ей, неміс. Кетті, шуннан мұңа исім тағылып. Неміс та неміс. Енді өлгенші бұл неміс Рафиқ. 5 пұт Мараты деген 58 яштағы шофер өлді. Бек ашық, шат көңілі, ішшен, жерші беуші, кішіге ердемшіл урам көркісі зат еді. Мәйтін алып шығарға вақыт жеткенні күтіп, көршілері урайлар қапқа түбінде 6-7 ир ұтырабыз. Урам ұртасынан жайғын атлап, неміс Рафиқ түсіп келі. Бек қаты пахмелден екенлігі әлі қаян көрініп тұра. Келді, канау арқылы салынған көпірге басып тұқтады. Белгісіз ауаз шығарып, есенлешкенде етті. Менің сол яқта отырған ир тілге келе. Рафиқ, слава немецкому народу деп қышқырсаң, 5 тәңке берем. Бересің ме? Берем, қышқыр давай. Рафиқ, бармақлары юылмаған оң қолын алға суза да, қарлыққан тауышлан әйті. Слава немецкому народу. Заказчик күлі. Хей, қарары, қышқыру мұны бұл? Өзіңді ештімәдің бетсен. Рафиқ көңілсізгіне елмайғанда еді. Халда жоқ, дауышта жоқ, қышқыруда жоқ. Сен шулайда берінді Хамат абзай. Менім халға кір. Береміш, қышқырмағанға сеңа. Дауышың бұлғаш келіп қышқырырсың, берілмін. Хайырға деп оқлап, туш кісәсіне салып қиған ақшалар арасынан бір ұндық шығарып, Рафиққа сузам. Тұт, мен берем аның үшін. Рафиқ ақшаны ала да, урамның сол яғына кетіп бара. Хаммат тілге келе. Юққа бердің. Маратны көмерге бармейінді ол қазір. Достым Мәжит білән аның Москвишінде барабыз.
Урам башында яткан юан агач кәүсәсе өстендә немис Рафик утыра. Күренеп тора, атларга хәле беткән. Безгә ирнеп кенә кулын күтәреп, бер генә мәртәбә селкеде. Мәҗит дус телгә килә. Узакламас. Китәр бу. Эй. Син машинаны туктат әле. Нәрсәгә тагын? Мин аны фотога төшерим әле. Нәрсәгә син аның фотосы? Белмим. Туктат. Машинадан төшәм. Рафик, менә сиңа 20 сум акча. Мин сине фотога төшерим әле. Акчага кулын сузмыйча гына сорый. Минем бу кыяфәт белән карточка. Сиңа нәрсәгә инде ул? Бетеп барам бит инде мин. Мин синең бетмәвеңә бер төрле дә ярдәм итә алмыйм. Акчаны ал син. Рөхсәт итмәсәң төшермим. Күзләре тулы сагыш. Төшер. Зәки абый. Бәлки тарихи фотога әйләнер. Ишеп йөрмәгез дигән фото булыр. Төшер. Рәхмәт сиңа. Төшерәм. Калтыраган кулларына 2 унлык тоттырам да китәм. Башта бер генә уй. Нинди ил булды соң әле бу Россия? Достым язучы Фәйзи абый вафатына берничә ел үтеп китте. Туктале, мин әйтәм. Хатыны Маһия апаның хәлен белеп чыгыйм әле дип китеп барам. Кибеткә барып җитәргә берничә адым кала, аннан таушалган йөзле 50-не узган бер ир чыга. Кулында бер шешә аракы, миңа таба тиз генә күз сирпәп ала да, сулга сузылган сукмактан урам читеннән китеп бара. Кибеткә керәм. Туганым, миңа 2 чәй белән бер тартма конфет бир әле. Маһия апаның хәлен белеп чыгым дигән идем. Сатучы барсында пакетка тутырып миңа суза. Акча түлим дә урамга чыгам. Маһия апага кадәр 3 йорт бар. Сукмак белән атлап бер йортны үтәм. Икенче йортның рәшәткәсе янында үләндә 3 ир утыралар. Миңа кибет янында чыраганы теше белән шешә ачып маташа. Икенчесе бер кулына стакан, икенчесендә бер сынак ипи тоткан. Шешә ачып маташканы эшеннән туктап, башын күтәреп, буш күзләр миңа тики дә ирония белән телгә килә. Син, Фишер баласы, нәрсә эшләп йөрисең безнең урамда, а? Ну давай, түлә. Безнең урам аркылы йөргәнең өчен. Син бит анда Казаннарда татарский, атаклы писатель саналасың диләр. Чит урамныкылар безнең урамнан түләп үтәләр. Мин бу урамда самый главный. Нәгә? Түләп исер. Нишләп безнең урамда биздилнич итеп йөрисең? Писер. Истәрле баштагы безнең кушамат. Лакап исем. Кайткан сайын бер салмыш миңа бәйләмичә калмый. Көнчелек ахрысы. Бу кеше мине мәсхәрәләгән арада җентекләп карыйм моңа. Танып алам. Аллага шөкер. Син туганда мин 9-нчыда укып йөри идем. Писер мин. Һәм ул исемне тиешле дәрәҗәдән төшермичә йөртә беләм. Син, әтиң Сәмигулла абзый 33-нчы елны Ташкенттагы хәрби училищене бетереп, авылның иң беренче офицер, командиры булган кеше. Фин, ватан сугышларын үтеп, 3 орден алып, плен үтеп, намусын төшермәгән егет иде ул.
Аның бір туган абыйсы Абдулла 18-нче елны Блюхер белән китеп, 23-нче елны японнарны куып чыгаргач кына авылга кайткан. 38-нче елны враг народа дип аттылар аны. Башкирский СИК рәисе Абзал Таһировның беренче ярдәмчесе иде. Син алкаш. Узып барган язучы, доктор наук, профессор, полковник Зайнуллинны мәсхәрәләп утырасың. Исерк килеш. Берне бир идем мин сиңа. Гайбәт китәр. Язучы Зайнуллин авылга кайтып, алкаш Марс белән сугышкан дип. Ятсыз кешегә әйләнгәнсең син. Самигулла абзыйдан туган бәндә. Мин хәзер китәм. Әгәр минем арттан мәсхәрәләп акыра башласагыз, кире килеп, ишегезне дә тәпәлим. Китәм. Арттан тавыш кычкыру юк. Бу хәлне Маһия апага сөйләгән идем. Пенсиядә ул. Кайда җитте, шунда йөрдә эшләгән булып. Иртән әнә шунда сөйләшеп чыгып утыралар. Үткән-сүткәннән акча түләтеләр. Урамнан узган өчен. Түләгәнен түли, түләмәгән юк инде. Күпме җыялардыр. Иләнән соң шунда капка төбендә ятып йоклыйлар. Инкәш. Безнең татар ир иткәндә хатын, хур иткәндә хатын ди. Бек дөрес әйтә. Иләнгәнче бик шәп егет иде минем Инкәш Самат. Бер туган апамның улы. Әтисе сугыштан кайтмады. 43-нче елны Кубанда ятып калды. Рядовой минометчик иде. Апа 3 баласы һәм бием белән тол булып калды. Саматка әтисе юкка чыкканда 5 яшь иде. Хәзер икебез дә картлар, 70-не үттек. Сорыйм. Самат, әтиеңне беләсеңме? Исеңдәме? Моңсу күзләр миңа текәп исенә төшерә. Апамның күзен йома торган сары чәчле курчагы бар иде. Ничек йома икән дип беләсе килеп, шул бәбинең күзен чукыган идем мин. Апа акырып елый, әтигә теге бәбине күрсәтә. Әти шунда ушы белән минем күткә суккан иде. Шул минем әтине белгәнем. Шул гына истә калган әти турында. Башка юк. Мин Саматтан 5 яшькә зур абый. Урамда да, мәктәптә дә мин аны карап, яклап үстердем. Абый белән Инкәш дуслыгы безнең нык иде. Иләнде Самат. Килен булган кыз бала тәүге елларда әйбәт кебек кенә иде. Мин офицер, читтә йөрим. Кайтканда киткәндә аларда кунак булгалыйм. Килен миңа ул елларда һәр чак елмаеп кына сөйләшә. Бергә яшиләр апа белән. Кунак чакыру, сыйлау күбрәк апа җитәкчелек итә. Тик апа картая барган сайын энем Самат өендән индер киренклек барлыкка килеп, ул артканнан артып, зурая, үсә башлады. Мин аларга кунакка эләксәм, күп ичмәскә, күп ашамаска тырыша башладым. Нигә икәнен әле аңламыйм үземдә. Гадәткә керде. Кайткан көндән Инкәшләргә апаның хәлен белергә барам. Еллар уза-уза Саматның 3 баласы булды. 2 малай, 1 кыз. Апа картая барган сайын килен гаилә эчендә җитәкчелек итүне үз кулына алып, дилбегәне кыскартканнан кыскарта барды. Самат та өйләнгәннән соң үзгәргәннән үзгәреп, 10 ел чамасы яшәгәч, хатын сүзеннән чыкмый торган,
үз фикерен әйтә торган егет урынына хатын күзенә карап, мөгрәп яши торган бузауга әйләнде. Соңгы 10 ел бардыр инде. Мин ялга кайткач, берничә көн узгач, Самат хатыны белән мин кайткан йортка кунакка килә. Утыра, ашый, ичә. Китәр алдыннан, кайчан безгә киләсең? Нигә? Утырып алырбыз. Хатыны авыз ачып ләм-мим дәшми. Әйт, кайчан килгәнеңне? Мунча ягармын. Туган бит, инкәш. Берәр көнне барырга билгелим дә, барам, бер ярты кыстырып. Мунчага кирип чыккач, икәү генә утырабыз. Теге яртыны кыстыйбыз. Өенә кергән кигә, кухняга да, коридорга да ошаган бер бүлмә бар. Шуңардан 2 якка 2 ишек, шундан кирсәң, һәр якта 3 бүлмәле 2 йорт. Бүлмәләр зур, иркен, зур малай өйләнгән, кызы кияүдә, икесе дә башка чыкканнар. Өйдә каникулга кайткан институтның 4нче курсында укыган кеше улыгына. Соңгы мәртәбә барганда мунчадан соң теге кухня коридорда мин алып килгән яртыны битереп киләбез. Тышта шыбыр-шыбыр килеп яңгыр ява. Безнең белән инде 80гә җиткән апа да утыра. Ул безнең сөйләшкәнне тыңлап чәй ичә. Сөйләшүгә кысылмыйча гына утыра белә. Тышка чыгып кердем дә, Самат салган рюмкага үрелеп, хуҗага: Самат, урамда яңгыр кичәя. Шушы соңгы рюмканы чиктә, мин сездә генә куныйм бүген. Ятыйк. Самат дәшми. Сүзсез генә кулындагы рюмкасын әйләндерә. Килен кеше телгә килә. Кунар идең дә бит абый. Урын юк. 2 яклы йортыгыз, һәр ягында 3 бүлмә. Идәнгә берәр матрас сал да, шунда гына ятармын. Йорт 2 яклы да бит. Тик урын гына юк сиңа ятарга. Йөрәк тирәсе суына башлый. Тик килен нәрсә сөйләгәнен әле баш аңлый алмый. Туганлык көчле. Һаман үземнекен сукалый. Игез каршысында бакчада кичкенә генә аш йорты бар. Шунда бер иске дивар бар. Берәр одеял белән мендәр бирсәгез, килен мине бүлә. Юк, абый, кеше улыбыз йоклый анда. Апа тора да, яулык ичи белән яшь агы башлаган күзләрен каплап, чыгып китә. Мин аракы салган рюмканы өстәл уртасына рагытам. Рәхмәт. Мондый сыйны мин әле моңарчы бер кайчан да күргән кеше түгел идем. Яңгыр булса да китим мин. Иң яхшысы шул булар. Мин урыннан торам. Мине туктатучы юк. Рюмкасына күзләрен текәгәнем Самат шул хәлендә бер сүз дәшмичә утырып калды. Мин өстемә юка гына куртканы кидем дә яңгырлы урамга чыгып киттем. Ятымнан битемнең бик нык кызышканын сизәм. Яңгыр астында авылның түбән иченә карап атлыйм. Йөрәк яннары әллә нәрсә эшли. Шул чирактан соң авылга кайтканда ярты күтәреп, Инкәш Саматка мунчага керергә барудан туктадым. Инде апаның вафатына да 10 ел тула. Минем дә аракы инде бөтенләй эчкәнем юк. Ташлаганга 12 ел тулды. Кулга тутканым юк, Аллага шөкер. Узган ел августта 4 кенә көнгә авылга кайттым. Урам буйлап китеп бара идем, каршыма энем Саматның кичи малае килә.
Мине күргәч, авызы йырылды, ике куллап исәнләшә. Нихәл, абзый? Исәнлекме? Әйбәт кенә. Нәрсә эшләп йөрисең урамда? Каладан 2 тикшерүче килгән. Шуларын сыйларга 5 йылдызлы коньяк эзлим. Бу егетнең үзенең ипи сала торган пекарнисе бар. Алай икән. Эшләрең барамы? Гаиләң исән саумы? Бар да әйбәт. Авылда күп торасыңмы әле? Тагын 3-4 көн торырга иде. Алай икән. Безгә кайчан киләсең? Нигә килим сезгә? Кунакка? Әтисенең безгә кайчан киләсеңен искә төшереп елмаян. Пушкинның язганы бар. Незваный гость хуже татарина. Мин бит туганым 10 елдан артык инде чакырылмаган җиргә йөрмим. Шын татар мин. Үземнән дә начар буласым килми, чакырылмаган кунак булып. Бигрәк үпкәчелсең ди син әти. Юк, туганым. Үпкәчел түгел мин. Тик башкача сараннарга кунакка йөрмим мин. Йөрәкләре бузыла, килгән кунакны ашатып чиргәндә. Хуш. Китәм. Дәшмичә урында басып кала. Башта бер генә уй. Алма агачыннан ерак тәгәрәми. Анда әнкәсе кебек саран хатын ләкте микән әллә? Тормыш. Күтең нормыш ди. Безнең татар мондый чиракта. Хатын кыз тырышлыгы белән безне дә ара тормыш. Туган белән туган йөршә алмый. Кымсызлык, üstünlük алып бетте күп урында. Сез күренекле язучы Зәки Зәйнуллинның үз башыннан кичкән хәл-әхвәлләргә нигезләнеп язылган хикәяләрен тыңладыгыз. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Рамил Хидиятулла һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әсәрләрне Әсхар Шакир укыды. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.